Әғләм Татарстанның холык шагыйре Мөдәрис Әғләмовның иҗаты һәм биографиясенә багышланган шигъри музыкаль спектакль нәкъ шулай атала. Быелгы сезонда Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында соңгы премьера. Халыкчан шагыйрь турындагы Әғләм шигъри музыкаль спектакле көткән өметләрне аклады. Татар халкы өчен шагыйрьләр зур хөрмәткә ия. Әғләмов татар поэзиясенең соңгы күренекле вәкилләренең берсе иде. Аның тормышы үзенчәлекле мөдәррисиада. Югалтулар, сызлану, шигърият, мәхәббәт, җыр теллелек, хыяллар, авыру һәм өметләр аша сәяхәте аны заман татар поэзиясендә чын әкә итә ди Туфан Имаметдинов. Безнең музыкада бар, шигырьдә бар, шигырьләрдә алар бию белән дә эшлиләр инде, утта, сценографиядә, костюмда. Без костюмнарны менә мәсәлән 90-нчы елларда Мөдәррис абый яшәгән елларда шул ук модада булган костюмнарны теккән идек, чөнки менә аның яшәгән чорда инде шул чорга кире кайту безнеңчә бик мөһим иде.